Беренче чыгарылышта без әлеге тарихи вакыйганың башы 1917 еллардан башларбыз. Октябрь инкыйлабыннан соң хакимияткә килгән большевиклар рус булмаган Россия халыкларына яңа мөмкинлекләр бирәләр. 1917 елда Уфада Милли Мәҗлес депутатлары милли территориаль автономия Идел-Урал штаты төзү идеясы буенча сөйләшүләр алып баралар. Проектның идеологы Ильяс Алкин, картасын төзүче Галимҗан Шәрәф була. Идел-Урал штаты үз составына Казан, Уфа, Оренбург губернияләрен, шулай ук Пермь, Самара, Сембер, Нократ губернияләренең татарлар күпләп яшәгән Өяз һәм волостьларын берләштерергә тиеш була. Бу үз чиратында Россиянең унитар дәүләттән федератив дәүләткә беренче адымнарын ясавы дип кабул итәргә кирәк. Кызганыч, төрле сәбәпләр аркасында беренче чиратта большевиклар тарафыннан хупланмау нәтиҗәсендә бу хыял тормышка ашмый. Идел-Урал штаты Советлар хакимияте тарафыннан сәяси провокация буларак кабул ителә. Төп оештыручылар 1918 елның 28 февраль төнендә Кызыл армиячеләр тарафыннан кулга алына. Кабаттан Идел-Урал штатын проектын тормышка ашыру өчен Казанда Болак арты республикасы да төзелә. Март айында формалашып, ул бары тик бер ай чамасы гына яшәп кала. 1918 елда Советлар хакимияте Идел-Урал штатын кабул итмәгәч, милли сәяси лидерларга Татар-Башкорт республикасын төзүне тәкъдим итәләр. 1918 елның гыйнварында Казанда Мөселман социалистик комитеты рәисе булган Мулла Нурвахитов җитәкчелегендә мөселман эшләре буенча комиссариат төзелә. Асылда шушы орган татар һәм башкортларның Совет хакимияте белән берләшүендә зур роль уйный. Татар-Башкорт республикасы территориаль яктан Идел-Урал штаты белән хәтерләтә. Кызганыч, әлеге проектта тормышка ашмый кала. 1919 елда башкорт сәясәтчесе Зәки Вәлиди Совет хакимияте сәясәтен хуплап Советлар ягына күчә. Эш шунда була ки, башкорт сугышчылары гражданнар сугышында Аклар хәрәкәтендә Колчак армиясе составында сугышалар. Әгәр дә әлеге сугышчылар Колчак армиясе ягына чыксалар, Совет хакимияте Россия составында Башкортстан бәйсез республикасы төзеләчәк дип вәгъдә биргән булалар. 1919 елның мартында Башкортстан чынлап та милли бәйсез республика булып игълан ителә. Соңыннан ул да БАССР булып үзгәртелә. Башкортстан аерым республика булып имзалангач, Татар-Башкорт республикасы проектының да кирәге калмый. 1920 елның гыйнварында Мәскәүдә Татар Совет Социалистик Республика төзергә кирәклеге хәл ителә. Сәхибгәрәй Сәйдгалиев җитәкчелегендә булачак республиканың территориясын раслау буенча комиссия төзелә. 1920 елның 27 майында ТАССР оешу турындагы декретка Совнарком рәисе Ленин, Бөтен Россия үзәк башкарма комитеты рәисе Калинин һәм секретаре Янукидзе тарафыннан кул куела. 1920 елның 25 июлендә хакимлек тулысынча Татар автономиялы Совет Социалистик Республикасының вакытлы революцион комитетына күчә. Коммунистик большевиклар фиркәсенең үзәк комитет политбюросы яңадан төзелгән республиканың беренче җитәкчесе итеп Сәхибгәрәй Сәйдгалиевны раслый. Сәхифәбезнең киләсе чыгарылышларында без кабаттан ТАССР тарихына, аның шәхесләренә һәм кызыклы вакыйгаларына тукталачакбыз.